Мәсеттәр һәм мәдрәсәләр электән мәгърифәт һәм мәдәният усага һанала. Һуңгы елдарда авылдарды ямьләп бер-бер артлы иман йорттары калкып сыга. Силәбе өлкәһе Кунашак районы Куйхара авылында ла быел мәсет һалына башланы. Ул тик халык игәне хисабына гына төзелә. Куйхара авылы атабаһы Нуриман Шәрәфетдиновтың хезмәт кенәгәһендә бер генә эш урыны күрһәтелгән. Ул туган совхозында 16 яшеннән шофер булып эш башлай. Тырыш хезмәте, коллективта гаделлеге һәм абруй аркаһында бригадир, бухгалтер, адак совхоз управляющий вазифаһына күтәрелә. Хаклы ялга сыккас кына ул шәхси эшкә тотына. Бал корттары үрсетә, күпләп мал асрай. Үзем бисен мен гомердә уйламадым, акча торганда үзем уйламадым. Акча урда гына тохры уйламадым. Мен эшләремгә йөрдем авыл өчен, авылдан батырлыгы, авылдан халык эштән дип. Халык исмәен авыл гөрзәп торган дип. Ул авыл өчен тырыштым да йөрдем. Куйхара авылы халкы электән һыуһыз йонсыган. Авыл уртаһынан аккан бәләкәй генә инеш халыктың һауга ихтыяжын канәгатьләндермәй. Яй көндәрен мал тапагас ул һазлыкка әйләнер булган. Совхоз управляющий итеп билдәләнгәс, ул күңелендә гомер буе йөрткән ниятен тормышка ашырырга тотына. Совхоздан да, район хакимиятеннән дә бернинде ярдәм һорамай, үзе сит оешмаларды ялеп итеп, 1984 елда исемһеҙ шишмәлә буа эшләтә. Буа буйдары хәзер халыктың яраткан ял урыны. Квартира баштас үзеңдә нөтөрдем. Мәсет эштәргә уйлый башларым. Атым әйтәм миңа. Улым авылда мәсет эштәр кирәк инде. Уйдап тотырманым, атымдың үзе миңа һәмәкне икән. Закон һәмәк инде. Атым әйтте, атымдың үзен тыңдап әп киттек тә бардык. Бөтә киттеләр барды шулай. Менә килсә утыра күрәгез инде. Бөтә әле ихлас шул нәмәне көтеп торганнар икән. 2015 елның майында мәсеткә нигез һалына. 4 ай эчендә уның диварлары корыла, кыйыгы ябыла. Авыл халкының кемеһе булдыра, шулар һәр шәмбе һәм якшәмбе мәсет төзелешендә катнаша. Мин эшләврем Урал кровляла. Шиләвлә эштәбери. Урал кровля. Шул Урал кровляла без занимаемся минимум крышалармен. Шул крышаларды новый технология, стеклотканью, полимерный состав, прикрос, полимерный состав и все это внимание эшләйбез. Денислам Галиев кебек ситтә яшәгән башка яшьләр дә ял һайын Куйхарыга ашыга. Күмәкләгән яу кайтарган дигәндәй, бердәм эшләгәс берничә айда мәсеттең бинаһы ла күтәрелгән. Югары сварщиктар тоже бетә, авылдыклар тоже бетә. Киләләр иптәшләр төрде яктан ярдәм итәргә. Как бер иптәшем бар, основной безнең авылдыклар эштә. Ну, кемдер киләләр, менә кешеләргә дә казах килеп китә, бер казах тоже, бер иптәш малай тоже килде. Нимә эшлим тим мине орая кигәндә инде. Нимә эшләй беләң тим инде. Ал берәм эшләй белмим тим инде. Гәрәне тагда нәйтим миксер тим инде. Раствор мешать тим инде. Көне шунда йөрде. Бетон мешать, раствор мешать берде. Ярдәм итеп берде. Иртәгә дахын килеп китте. Асык күңелләремен киләләр бит әле. Дөйем майданы 240 квадрат метр булган мәсет 2 катлы буласак. Өткө кат тик намаз укыу өчен генә тәгаенләнәсәк. Крагда именно купол. Кемне мәскә керә, башы күтәрелә сразу. Аптырап матур була бетәшлә. Но крагда инде име. Мәдих матур прямо ихлас кешеләр красотаһына килеп, матурлыгына килеп карап, ихлас карап кайталар. Кем мәсҗидкә йөреп, может намазга утырыр ахыр. Как бы шо тип матур эшләр китә. Кемделер өгетләп ярдәмгә сакыру юк. Һәр кем үз бурысын ихлас башкара. Ә инде хуҗабикәләр төзүчеләрне тәмле аштар менән һыйлай. Адна һайын хатындар по очереди бешереп торалар. На җай буе тагылапай, рәхмәт яугар бешереп. Папай. Укытучылар җай гына бешерәләр, садик вакытында. Менә хәзер садиктың хатындары бешерәләр. Аш өчен итте, картофты, тукмасты ла авыл кешеләре бирә. Ашнакчылар төшкә, кискә кайнар аш әзерләй. Чөнки бында эш иртәнге караңгынан кискә караңгыга тиклем дәвам итә. Үзе безне эшли белдәй бөтен нәмәне. Үзе бит авыл өчен. Авылдар, чит авылларда мәчетләр бар тоже. Алып без алардан не хуже этмәк сулган. Мы стараемся как данты бештәргә инде. Кинәнәбез. Без йорт, дин йорты. Бу яшьләрдә бергә бер китә торган йөр. Менә халык монда итеп күтәр әле. Бергә йөрибез яшьләр. Бәләкәйләр дулай бер монда килә булар. Авылда мәсет булмаганда ла динде ташламаган халык Куйхарыла.
Бүгін иман йортының халынуы халыктың күңелендәге бер ыңгай һынылыш. Мәсеттәр менән авылдарга иман, бәрәкәт һәм кот кайтыр дип ышана халык. Курган башкорттарында милли костюм катын-кыздың йөзе, уның асылы. Курганда катын-кызлар хәзерге заманда ла һабан туйдарга, кәкүк сәйе, кар һавы кебек байрамдарга милли киемдә сыга. Буындан буынга күсә килгән был комарткаларның һәр беренең язмышы үзенсә. Уларның кайһы бердәренә бер буаттан артыграк. Милли киемдең бернисә өлгеһе менән безнең иҗади төркемдә танышты. Курган өлкәһе башкорттары географик җәһәттән иң көнсыгыш башкорттар дип исәпләнә. Өлкәлә Ялан Катай, Харт Әйле, Калмак кабиләһе башкорттары яшәй. Уларның өс киеме, аяк киемдәре ошо як табигать шартларына туранан-тура бәйле. Мәсәлән, катын-кызларның киеме тотыш бер ансамбльне тәшкил иткән. Күлдәк, камзул, куш яулык, хакал, кашмау, һавык мизгелләрдә елән кигәннәр. Бұл инде безнең Убала авылының хатын-кызларның киетеген киеме. Бұрын замандан килгән инде ул. Мондайды бұл киемде элек бұрын заманда килен булып төшкәс киеп баштагандар. Аларды тиз мәйенсә кигәндәр. Килен кеше киергә тиеш булган. Шунда гына инде ул нигә үй эшендә лә кигән, урак вакытында ла кигән инде. Катын-кыздың түшен күкрәген каплап торган түшелдеректе башкорт иленең төрле төбәгендә төрлесе атайлар. Кайһы бер yerдә уны хакал, кайһы yerдә селтәр тидер. Курганда уны яга тидер. Бұл кием инде яка. Миңа инде картнайымдыкі булган, картнайымдыкі бик зур булган. Зөһрә картнайым адак үзе кызы менән киленне бүлеп ике яка ашта биргән. Бұл инде шул инәемнең якаһы. Кушадык тоже инде шул нигә барһы, моны кулаксаны тибет инде. Моны инде топ торһын, нитмәһен, төшмәһен, каләфер тезелгән. Күлмәктәрдә менә сигелгән, борынгы сигелгән, шулай сигелеп киелгән булгандар. Бездә бик балайтакты киелмәгән. Безнең авылда шул инде күбеһенчә сигеп кигәндәр. 60-нчы елда бұл күлмәкте агайым өйләнгәч, җиңгәм инәемә лә үзенә лә сигеп бирде. Революцияга тиклем хакал хакы бер һыер я ат хакына турышлы булган. Бай ир-егеттәр уны катындарына сит төбәктәрдән дә һатып алыр булган. Караусыз калган катындар хакал, кашмауларын һатып, гаиләләрен бөлгөнлектән хаклап калган. Безнең башкорт халкының үзенең шундай юлаһы булган. Һәрбер инәй кыз балаһы кияүгә сыгыр вакыты иткән вакытта бер шундай яга шайдаган. Бул яга инәемдән калган минем. Бул яганы бик күп елдары. Инәем безнең 27 елда тугас. Инәем бара кия торган әле 57 елга хатты инәемдәр киеп, һәрбер мәҗлескә бара торган һаван туйга, карга буткаларына, кәкүк сәйенә барганда да киеп бара торганнар. Безнең бу башкорттың нәй булган, яме булган иде костюмын. Һәрбер башкорт кызында буларга тиеш булган. Менә шундай яга, кишаулык, диләр ягаларды эштәгәннәр үз кулдары белән. Үзен хактаган хатын-кыз балдарды, үчләрен күргә асык күргә тиргә яралмаган бит инде. Шуның өчен улар киеп бергән яга кигәннәр, нагрудник. Аларның күчләре асык буларга тиеш булмаган безнең башкорт халкының. 50 елга хатты алар киезләр постоянно. 85 елларда хатты киеп һаван туйларга бара торганнар, кәкүк сәйенә, карга буткаһына кия торганнар инәйләребез. Касандыр тотыш бер хазина, мөлкәт булган адак гаилә кумарткаһына үрелгән был әйберләрнең хакы һуңгы елларда төшә, бәсе югала башлагайны. Халкыбызның милли казанышы булырдай кумарткалар Миңленур, Асия апай кебек борынгыны кадерләгән шәхестәр кулында гына калган. Кешеләр була торгайны, атываллар да пасыктардан да сайга, нигә халинге Индиски сәй юк вакыт. алыштырып, сайга нигә инде продуктларга, питаниеларга. Перестроечное время помнят. Берәүдән үс яга тегеп перепродавали. Бер нидә. Анда менә самый алтындан шунда тегәләр,
серебряный золотыйларды қоялар да, қабатына уже российский, советский и шай ата тоғайындар. Бұла тоғайындар. Өйден яқтан, Сәуекөл районынан келе тоғайындар. И балалар да ауылдан, и Башкирияққа, Уфаяққа бара тоғайындар. Онда ата тоғайындар. Но ол вақытта бір 1,5-2 мыңға кетеді тоғайындар. Курган башкорттарының милли кийим ансамблендә ир егетләрнең өз киеме лә үзенчәлекле. Иньяр Катайдар авылы Убалыла кияү билбавы хакланган. Ул 20нче буат башына карай. Без инде күлмәк тигелгән, күлмәктең мына сигелә торган бурында и нигә хатыны буласа хатын инде туй көне билбау эләгән. Сын кияү билбау булып сыга. Аны ниткән көндә буласак кәләше буласак хатыны билбау бәйдәй. Олар киеп йөрмәйдәр инде аны бәйдәп. Бәйрәмдәрдә генә бик ул бәйрәмдәрдә генә киеп сыгалар. Курган башкортлары кием тегүдә етен тукыма, йөн тукыма, киез, бидәүстәрдә ынье мәргән, асыл таштар, көмеш тәңкәләр, һау кускарлары, корт баштар кулланган. Уларның сәнгать әсәре булырдай уникаль өлгеләре халыкта әлеге заманда ла бар. Вакыт үткән һайын уларны кадерләү, хаклау һәм өйрәнү көн үдә генә баса. Хөрмәтле телевизор караучылары, ошының менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән tv-hz.rb.ru сайтына язарга яки Өфөләге 251 73 92 телефонына шылтыратып yetkерергә мөмкин. Һау булыгыз. Киләһе очрашуларга тиклем.